Tarixini bilasiz. Xalqaro xotin-qizlar kuni 8 mart. Onda bütün xotin-qizlardan biz tabrik etamiz. Ularga nendeydir qo'ldan kelgan bo'laklar ishlaymiz. Поздравляем всех так. Это всех женщин. А День матери это только мам. Әниләрнең. Бу инде безгә бәйрәм. Әни булу инде ул шатлык, әни булу мәртәбә. Бик олы шушындый табигать тарафыннан бирелгән зур бүләк дип әйтәсем килә. Шуңа күрә әниләрне чакырдылар. Проблемаларны, аларны бушатырбыз, яшәбез. Без монда үзебезне алып килдек. Юристларны монда килсеннәр үтенеп чакыралар. Юристларны алып килдек. Булганнарын язырбыз, килеп торалар. Миңа шәхси кабул итү көнендә дә әле генә дә булып кичеп китте бер әни. Мобилизация эшләре хәзер тамамланды. Барыгыз да беләсез, җегетләребез, улларыбыз дип әйтик. Алар инде фронтта. Яңадан менә Казанда булганнары шушы ял көнне китәргә дигән шундый бездә информация бар. Бүген военкоманда китте Фарис Валитович. Без иртәгә алар белән яңадан очрашып алабыз, еш очрашабыз. Безнең вакытка шушындай әйбер туры килгән икән инде кабул итеп алып, кайтуларын, исән-сау кайтуларын телисе була, башка төрле безнең әйбер юк, белгән даваларны укыршылай бит, белгән әйбер. Счастье с нами не до сна, если на душе весна.